Сәлеметсез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада. Әлмәттә Каракуз этно-модерн фестиваленә старт бирелде. Ул 5нче тапкыр үткәрелә. Бәйрәмнең беренче көне мәдәният, иҗади эзләнү һәм үз-үзеңне белдерүгә багышланды. Ларионовлар волонтерлар. Инде 2 ел дәвамында күп балалы гаилә сугышчыларга ярдәм күрсәтә һәм даими рәвештә махсус хәрби операция зонасына сәфәр кыла. Халык сәламәтлеген кайгыртып, август айында Урсалыда гомуми практика табибы үзәге ачылырга тиеш. Бүгенге көндә бизәү эшләре башкарыла. Әлмәттә Каракуз этно-модерн фестиваленә старт бирелде. Ул 5нче тапкыр үткәрелә. Беренче майданчыклар Каракуз скверында эшли башлады. Төп сәхнәдә концерт гөрләде. Теләгән һәркем тематик ярминкәдә һәм мастер-классларда катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Джума Азуева фестивальгә Дагестаннан килгән һәм үзе белән традицион бизәнү әйберләре һәм балчыктан эшләнгән эшләрдән тыш Тикоринның милли костюмын да алып килгән. Это костюм у нас национальный, именно балхар. Бу безнең милли костюм. Нәкъ менә аны Балхар кәләше кияүгә чыкканда кия. Мондый костюм Дагестанда башка беркемдә дә юк. Бүгенге көндә бездә кәләш нәкъ менә шушы киемдә кияүгә чыгарга тиеш дигән традиция сакланып калган. Бу киемдә Джуманың бер юлы 4 буыны кияүгә чыга. Аның дәү әбисе, әнисе һәм үзе. Каракузга хатын-кыз татарларның гореф-гадәтләре белән танышырга һәм үзләренеке турында сөйләргә килгән. Этнофестиваль тематик ярминкәдән һәм мастер-класслардан башланды. Саф һавада рәсем ясау дәресе балалар арасында бик популяр. Фестивальнең җирле колориты беренче секундтан ук локацияләрне матур бизәү белән генә түгел, ә төп сәхнәдән яңгыраган музыка белән дә мавыктыра. Чакырылган осталар төрки музыка коралларының төрлелеге һәм үзенчәлекләре турында сөйлиләр. Авырында утырырга күнекмәгәннәр өчен оештыручылар гадәти булмаган экскурсия әзерләгәннәр. Квест форматында сугышчы кыз Каракуз белән танышырга һәм аның батырлыгы тарихын белергә мөмкин. Мондый квестны телефонга махсус кушымта куеп узарга мөмкин. Ул фестивальнең 2 атнасы дәвамында ачык булачак. Бәйрәмне баш оештыручылар тантаналы рәвештә ачып җибәрде. Эльмира Газизова проектның республика масштабындагы милли проектлар һәм Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән актив үсүе турында сөйләде. И очень приятно, что наш этнофестиваль «Каракуз», который Быел юбилейын билгеләп үтүче Каракуз этнофестивале Татарстанда җәй программасының бизәге булып тора. Бу еллар эчендә Каракуз илебез халкы сөйләгән, көткән, җыелган вакыйгага әверелде. Татарстан Республикасы җитәкчелегенең менә шундый системалы эше ярдәмендә безгә этно-модерн фестивале бирәчәк. Бөтен атмосфераны тоя алуыбызны телисем килә. Республикабызның бөтен мәдәниятен, бөтен куәтен тоярга. 5 бала атагын песиләр, этләр һәм төлкеләр. Бу күп балалы волонтерлар гаиләсе турында. Беренче төлкеләре төньяктан килгән, икенчесе махсус хәрби операция зонасына сәфәр кылганда барлыкка килә. Ларионовлар гаиләсе волонтерлар. Инде 2 ел сугышчыларга ярдәм күрсәтәләр һәм даими рәвештә тасма артына йөриләр. Никто не обижает, нет. Да. Венера Ларионованың кулында шельма кушаматлы төлке. Ул 1 ел элек гаилә агзасына әверелә. Икенче төлке Янтарик бирегә быел яз көне күчеп килгән. Урман җәнлекләренә мәхәббәт Венерада балачактан ук. Такая мечта была о лисе. Минем төлке турындагы хыялым бар иде. Ирем аны тормышка ашырды. Миңа төлке сатып алды. Бер төлке безнең Новосибирскидан, икенчесе Луганскидан. Луганскида ир белән хатын очраклыгына булмый. Бу гуманитар ярдәм белән чираттагы сәфәр. Вячеслав белән Венера инде 2 ел фронтка ярдәм итәләр. Здесь у нас просьба от ребят, это пауэрбанки. Безнең егетләр пауэрбанклар сорый, алар кирәк. Аның ярдәмендә барысы да телефоннарын да, фонарьларын да зарядлыйлар. Вячеслав Ларионовны волонтерлык эшчәнлегенә фронтка киткән улы этәргән, дип сөйли Ират. Улы документларын югалта һәм әти-әнисенә аларны торгызу өчен ышаныч кәгазе алырга барырга туры килә. Увидев, как живут ребята, начали ездить. Егетләрнең ничек яшәвен күргәч, анда йөри башладык, ярдәм итә башладык һәм бу максаттан тайпыла алмадык. Башта беренче 2 рейсны без бары тик үз акчабызга гына ясадык. Барлык кредит карталарын бушаттык, аннары үзебезнекеләрне ташламыйбыз төркемен булдырып, халыкны ярдәмгә җәлеп иттек.
Битараф булмаганнар һәм волонтерлар ярдәме белән гаилә даими рәвештә гуманитар йөк җыя һәм сугышчыларга озата. Монда маскировка шертәлләре дә, медицина кирәк-яраклары һәм башка бик күп нәрсәләр. Мы вступили в ассоциацию волонтеров СВО. Без махсус хәрби операция волонтерлары ассоциациясенә кердек. Ул Нальчик шәһәрендә Россия президенты Владимир Путин игидасы астында оештырылган. Без дә бу ассоциациягә керүебез белән горурланабыз. Ә монда без үз өебездә җыябыз. Менә штурмовиклар, тактик рюкзаклар сорадылар. Ә бу формада Венера гуманитар йөк озатырга йөри. Сугышчылар истәлеккә хатын-кызга үз шевроннарын бүләк итәләр. Ә хәзер аның үзенең шәхси шевроны бар. Ларионовлар гаиләсендә 5 бала, ир белән хатын барысына да өлгерәләр, эшлиләр, гаилә көнкүрешенә вакыт табалар һәм башкаларга да ярдәм итәләр. Волонтерлар яңа гуманитар йөк җыя башлаган инде. Әгәр дә аларга кушылырга теләүчеләр бар икән, экранда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратып була. Август айында Урсалыда гомуми практика табибы үзәге ачылырга тиеш. Бүген төзүчеләр бинаның фасадын бизиләр, җылыту һәм электр белән тәэмин итү системаларын монтажлыйлар. Идәннәрне ясыйлар һәм шулай ук кыру төркемен җиһазлыйлар. Безнең төшерү төркеме төзелешнең ничек баруын күреп кайтты. Шулай ук балалар табибы һәм терапевт, процедура бүлмәләре, уен зоналары һәм башкалар. Барлыгы 31 бүлмә. Урсалыда гомуми практика табибы үзәге төзелеше финишка чыга. Тышкы һәм эчке бизәү эшләре алып барыла инде. Можно сказать, скоро завершаем уже. Объектны тамамлыйбыз дип әйтергә була. Бүгенге көндә эшләр 60%ка башкарылган. Фасадны бизәү бара, эчке коммуникациялар ясала. Моннан тыш территорияны төзекләндерүгә дә керештеләр. Ул халыкның төрле төркемнәре өчен уңайлы булырга тиеш. Планируем уже в ближайшую. Бу атнада юллар төзелешенә һәм алга таба яшелләндерүгә чыгарга ниятлибез. Инвалидлар өчен дә, башкалар өчен дә машина кую урыннары каралган. Булачак үзәкнең гомуми мәйданы 400 квадрат метр чамасы. Проектны гамәлгә ашыруга 71 миллион сумнан артык акча тотылган. Шуның 15 миллионга якыны республика бюджетыннан бирелгән. Урлау, вандализм һәм кыйнау. Әлмәтнең бер ишек алдында яшүсмерләр тәртипсез гамәлләр кыла. Җирле халык инде бәлигъ булмаганнар эшләре буенча бүлекчәгә мөрәҗәгать иткән. Әмма бу нәтиҗә бирмәгән. Күпләр үз балалары, хатыннары һәм өлкән яшьтәге кешеләре өчен курка. Смотрите, вот тут они все сожгли. Вот это вот все они камнями перебили. Больничный урамындагы 3нче йортта яшәүче Рәзия Баһаветдинова ишек алдындагы яшүсмерләр компаниясының күңел ачулары турында сөйли. 2 ел элек кенә ремонтланган йортның фасады хәзер бөтенләй тишекләрдә. Яшьләр вандализм белән генә шикләнми. Илшат Кудеевның башта велосипедын урлаганнар, ә бер атна элек ир-атны кыйнаганнар. Хәзер ул таяк белән йөри. Я не один был. Там мы были вдвоем, в него кирпичи лежат, в него камень кинули. Мин бер үзем генә түгел идем, без икәү идек. Аткан кирпечләр менә ята, аркага таш аргыттылар. Монда исерекләр һәм тыелган матдәләр тартучылар, хәтта монда исе дә бар. Өлкәннәр алар белән сөйләшеп тә карыйлар, ләкин файдасы юк. ПДН да килеп китте, аларга берни дә булмады. Илшат күп тапкырлар алар белән очраша. Күршеләрнең берсе яшүсмерләрнең бер көтү булып үтеп баручыларга ташлануын һәм аларны кыйный башлауларын күргәч, ир-атның катнашуын сорый. Какие действия СОВД приняли? Прокуратура должна тоже под контроль, я считаю, взять. Сейчас они представляют. Эчке эшләр идарасы белән ниндидер гамәлләр кылырга кирәк. Прокуратура контрольга алырга тиеш дип саныйм мин. Хәзер күз алдына китерегез әле. Алар стеналарны бозалар, ташлар ыргыталар. Алга таба тагын да начаррак булачак. Кемнеңдер тотачаклар яки берәр әбине кыйнаячаклар, буып үтерәчәкләр. Чаралар күрергә соң түгел, йортта яшәүчеләр исеменнән рәсми рәвештә мөрәҗәгать итәбез. Чаралар күрүегезне сорыйбыз. Халык сүзләренчә, яшүсмерләр белән ПДН хезмәткәрләре очрашкан инде. Бездә бәлигъ булмаганнар эшләре буенча бүлекчәгә мөрәҗәгать иттек. Әмма бу яшүсмерләр белән нинди эш алып барылуы турында җавап алмадык. Бу темага киләсе чыгарылышларда әйләнеп кайтырбыз. Әлмәттә чираттагы рейд узды. Бу юлы дәүләт автоинспекторларының игътибарына самокатта йөрүчеләр эләкте. ЮХИДИ һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесе хезмәткәрләре балаларга экипировкадан файдалануның мөһимлеге турында искә төшерделәр. Шулай ук велосипедлар һәм самокатлар кибете сатучылары белән әңгәмә үткәрделәр.
Дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре юл хәрәкәтенең яшь катнашучылары белән профилактик очрашулар уздыруны дәвам итәләр. Бу юлы чара Экстрим паркта узды. Яшүсмерләргә самокатларда йөргәндә экипировканы куллану никадәр мөһим булуын искә төшерделәр. Ребят, посмотрите. Все, полная экипировка у него есть. У него есть шлем, у него есть налокотники, у него есть наколенники. Рамазан, скажи, пожалуйста, для чего вот ты это все надеваешь на себя? Для безопасности. Бу балалар саклагыч киеменең ни өчен кирәклеген бик яхшы аңлыйлар. Рампада трюклар башкарганда экипировка имгәнүләрдән коткара. Купить полную защиту и всегда ее носить, чтобы не подвергать себя опасности. Олылар да балалар да боза торган иң еш кагыйдә җәйләүлеләр кишүен төшмичә генә үтәләр. Дәүләт автоинспекторлары бу гамәлнең бәясе кеше гомере булырга мөмкинлеге турында искә төшерделәр. Шулай ук балаларга электросамокаттан 16 яшьтән генә файдаланырга рөхсәт ителүен, ә питбайкларның гомуми файдаланудагы юлларда йөрү өчен каралмавын искәрттеләр. Выезжать чисто полевые условия. Кырда, тауда йөрү өчен гомуми файдаланудагы юлларга чыгу тыела. Чөнки протекторлар асфальт юл буенча хәрәкәткә туры килмиләр. Рейд кыссаларында автоинспекторлар сәүдә нокталарының берсендә булдылар. Велосипедлар һәм самокатлар сатканда сатучыларның куллану кагыйдәләрен, аңлатуларын һәм сатып алучыларга экипировканың мөһимлеге турында хәбәр итүләрен тикшерделәр. Мы каждый раз проводим небольшой инструктаж, что надо обязательно спешиваться. Без һәр вакыт зур булмаган инструктаж үткәрәбез. Тизлекне сәгатенә 25 километрдан арттырмаска кирәк. Шулай ук куркыныч урыннар турында сөйлибез. Машина белән бер юлы велосипедта хәрәкәт иткәндә, машина ишек алдына борылырга мөмкин. Һәм алар бу вакытта электр самокатта баручыны күрмиләр, чөнки ул күренми торган зонага эләгә. Сатучы самокат яки велосипедны бала ата-анасы белән бергә генә сатып ала дип өстәде. Соңыннан хезмәткәрләр һәр вакыт тулы инструктаж үткәрәләр һәм шунда ук экипировка комплектын алырга тәкъдим итәләр. Әлбәттә, Татарстан Республикасы Рәисе кубогының беренче этабы махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм ветераннар арасында йөзү буенча ярышлар узды. Оештыручылар спорт министрлыгы һәм ватанны саклаучылар фонды филиалы. Көрәшчеләр 4 номинация буенча көч сынаштылар. Әлбәттә, хөрмәтле катнашучылар, сезгә рәхмәт сүзләре. Нинди кыенлыкларга карамастан, сез спортны сайлыйсыз, спорт белән шөгыльләнәсез. Бу спортчылар җилкәсендә тренировкалар гына түгел, пьедесталда лидерлык өчен ярыш та. Рәис кубогының беренче этабында катнашучыларның барысы да махсус операция көрәшчеләре һәм ветераннары. Сугышта аларның күбесе яраланган. Шуңа күрә инвалидлыксыз, терәк хәрәкәт аппараты проблемалары һәм күрү сәләте начар булган иратлар катнашты. Метр йөзү җиңел эш түгел, әмма рухлары чыныккан сугышчыларны бу куркытмый. Дистанцияны кубокның һәр катнашучысы башкарып чыкты. Иң яхшы исем өчен көрәшергә Әлмәткә бөтен республикадан көрәшчеләр килде. Нефть башкаласыннан Артем Әхмәров катнашты. Ватанны саклаучылар фондыннан тәкъдим килде һәм мин аны кабул иттем. Спорт Артемның тормышында элек тә булган. Ул грек-рим көрәше һәм йөзү белән шөгыльләнгән. Махсус хәрби операция башланганчы контракт буенча хезмәт иткән инде. Ул тамамланганнан соң ярты ел узгач иратны мобилизациялиләр. Хәрби хәрәкәтләр зонасында булганда өйдә яңа якыннары ярдәм итә. Получил я ранение в Донецке, при боевом задании, подорвался на мине. Мин Донецкида хәрби бурыч үтәгәндә яраландым, минага бастым, ә алга таба госпиталь, тернәкләнү. Яңа тормышка ияләшү җиңел булмый, ират сүзләренчә аңа әти-әнисе фондлар ярдәм итә. Именно вовлечение наших ребят в занятия спортом. Нәкъ менә безнең егетләрне спорт белән шөгыльләнүгә җәлеп итү аларга бәхет хисе бирә. Тыныч тормышка кайту хисе аларга бер-берсе белән аралашу мөмкинлеге бирә. Бу бик мөһим һәм мөмкин кадәр тизрәк аларны тыныч тормышка кайтара. Үз алдыңа максат куеп, бер нигә дә карамастан алга бару мөһим. Бу уңыш нигезе спортчыларга гына карамый.
Теннис Ситида Уимблдон 2025 җиңүчесе булган Россия теннисчысы белән матбугат конференциясе узды. Кыз журналистлар белән аралашты һәм үзенең мотивациясе турында сөйләде. Шулай ук яшь спортчылар өчен мастер-класс үткәрергә вакыт та тапты. Давай, сколько еще один. Еще забивай. Молодец. Кортта теннисчы Вероника Кутерметова Уимблдон 2025 җиңүчесе. Бүгенде ул яшь спортчыларга мастер-класс күрсәтте. Техника ставится, закладывается. Техника куела, нигездә балачакта салына, аннары инде ниндидер төзәтмәләр бара. Уимблдон халыкара теннис турниры 4 зур шлем турнирының берсе. Спортчы Бельгияле Элиза Мертинс белән парлы разрядта җиңү яулаган. Бу җиңел булмый дип уртаклашты спортчы. Это очень тяжелая работа, постоянно на чемоданах, постоянно в гостиницах, нету возможности вернуться домой. Бу бик авыр эш. Даими рәвештә чемоданнарда, даими рәвештә кунакханәләрдә өйгә кайтырга һәм күңел белән ял итәргә мөмкинлек юк. Шуңа күрә без ял итә алырлык ниндидер юанычлар эзләргә тырышабыз. Киеренке график белән бәйле рәвештә мондый моментлар кими бара. Аның тренеры ире Сергей Демехин. Спортчылар һәм вакытларын бергә, осталыкларын камилләштереп үткәрәләр һәм никах аларның карьерасына киртә булмаган. Киресенчә, нәтиҗәгә ирешергә ярдәм иткән. Спорт – это конкуренция. И когда Спорт ул көндәшлек. Гаилә эшендә көндәшлек башланганда бу авыр. Матчны якын кешең белән уйнаганда җиңел түгел. Без моны булдырмаска тырышабыз. Россия спортчысы шулай ук шәхси мотивациясе белән уртаклашты һәм җиңүгә барганда иң мөһиме үз максатыңны белү, дип билгеләде. Һәм бу спортка гына кагылмый. Несмотря на все, наверное, какие-то неудачи. Барлык уңышсызлыкларга һәм кыенлыкларга карамастан, әгәр мотивация бар икән, ул үсә һәм билгеләнгән юлдан баруын дәвам итә. Шулай ук мин дисциплина бик мөһим дип уйлыйм, чөнки дисциплинадан башка бернинди нәтиҗә дә булмаячак. Шуңа күрә миңа калса спортчыга гына түгел, гадәти кешегә дә үз алдына максат куеп, бернинди киртәләргә дә карамастан алга бару мөһим. Рәис кубогы көрәшчеләрне 2 айга берләштерәчәк. Сайлап алу этаплары республикада июльдән августка кадәр уза, ә финал Казанда август ахырында, сентябрь башында планлаштырыла. Тагын да күбрәк яңалыкларны һәм тапшыруларны сез безнең сайтта таба аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенге яңалыкларыбыз шуның белән тамам. Алдагы очрашуларга кадәр сау булыгыз.